Сәләмсез, эфирда татарлар тапшыруы, студияда мин Эльвира Хөснетдинова. Бүген безнең программада. Узган гасыр башында Оренбургта танылган татар фотографы Садриддин Бикбов. 19 гасырда алынган фотоаппарат бабай яратып эшләгән әйбер. Ижаудан Гөлфирә Касымова турында сюжет. Одышкала белән артсан гриппленендә киләренә киләймен, мөнәҗәтләрне була икән, Аллага шөкер уңаламын. Мен тынычлык табамын. Самара өлкәсе Мәшәләй авылындагы Сабан туе мизгелләре. Балалар китерделәр, әлхәмдулилла, шөкер итәбез, бәлки ахыры булыр. Ахыр Сабан туе булса да күреп китәргә кирәк. Көньяк Урал башкаласында Сабан туе узды. Бәйрәм итәбез, ял итәбез, яратабыз Сабан туйларны. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Ул танылган сәүдәгәр Хөсәйновларда хезмәт куя. Садриддин Бикбов узган гасыр башында ук Оренбургта танылган татар фотографы була. Милләттәшебезнең инкыйлабка кадәр төшергән фотосурәтләрендә борынгы шәһәр урамнары, алар буенча йөргән беренче машиналар һәм милли киемнәрдәге татарлар. Садриддин Бикбовның оныклары бүген үзләрен ниләр белән таныта икән? Барысы хакында тулырак Оренбургтан Фирүзә Сәләмова. Бу Оренбургның Николаевская урамы, хәзерге Советская. Николаевский урамда менә күрәс, атлар гына, машина юк. Халык әз генә, бөтен халык эштә. Менә бу машина первый машина Оренбургда. Алган аны Хөсәйновлар. Махмуд бай шайтан арба дип гомердә утырмаган. Калган халык утырган. Машинаның спицалары агач, шофер формада киенгән. Ну, кабриолет менә әшлә, асты ябыла. Бабай безнең йөргән аңарда куйганыбыз барды, 40 чакрым развивал. Фотоларның авторы Илдар Бикбовның бабасы Садриддин. Донлыклы меценатлар Хөсәйновларда хезмәт итүчеләр белән бергә төшкән фото. Алда утыручылардан уң яктан беренчесе. Ул үзе дә Оренбургда беренче татар фотографларның берсе. Аның фотосурәтләрендә шәһәр тарихы һәм шәхесләр, төп шөгыле, танылган сәүдәгәр Хөсәйновларда управляющий, ягъни идарә итүче. 1968 елда 88 яшендә вафат. Язгы ташудан соң тарихи фотоларның күпчелеге су астында калса, гасырдан артык фотоаппаратның кайбер кисәкләре әлегә кадәр сакланган. 19 гасырда алынган фотоаппарат бабай яратып эшләгән әйбер. Шуның белән гомер иткән ул. Бу фотоаппаратны 19 яшында булган алган ул. Шуннан соң картайганчы, күзе күргәнче шул эшләде. Менә җит карточкалар ясалган, саралар, потому что үзе бөтен химикатларны ясаган. Оренбург шәһәре 1743 елда төзелә башлый. 18 гасыр урталарында Җайык елгасының сул ягында Миновой двор исемле базар төзелә. Анда мөселман сәүдәгәрләре күп булганлыктан, хәтта үз мәчетләре дә була. Миновой двор Россиягә, Урта Азия, Һиндстан белән сәүдә итү өчен кирәк була. Шунда ук Ефәк юлда үтә. Танылган сәүдәгәрләрнең Хусаинов и компаниясе Илдар Бикбовның хәзерге йорты кашында гына урнаша. Бу бистә, Заречье, ягъни бойня, олы буынаны косап тибирде. Сарыклар килгән, теге аргы яктан суга куып кертәләр аларны. Санпропускник чистарталар. Монда чиста булып айтырып, аякларын дерелдәтеп чыгып китәләр дә, киләләр забойга, пишкәләргә тутырганнар да Турцияга ибәргәннәр. Төрекләр гомер буе шундый ашаганнар. Но алар әйткәннәр, ес янда урыс кешенең колы тиде, халяльный түгел, алмыйбыз. Шуның өчен бөтен монда эшләгән халык, менә бу авылда бөтен торган халык, первый халык, только мусулманнар. Малта бөтен мусулманнар почти күбесе нидән, шул татаридан. Хөсәйновлар малчылык белән Россия шәһәрләреннән тыш Алман ил белән дә сәүдә итә. Чистарталар, теге сарыкның ишәген тузлыйлар да, тоже пишкәгә тутырып, Германияга ибәрәләр. Менә монда торалар, менә рабочийлар, әнә тиреләр асылып тора, сарык тиреләр киптереп. Аларны отправляют Казанга, меховой фабрикага. Тон тегәләр. Бикбовлар йорты гасырлар буена саклык белән җыелган гаилә музеен хәтерләтә. Аларны экспонатлар дип әйтеп тә булмый. Барысы да кулланышта. Илдар Бикбов оныклары Илнур һәм Руслан белән бабалары Садриддиннән калган сәгатьне төзәткәннәр. 150 ел элек ясалган урындыклар да хуҗалыкта гамәлдә.
конструкциясы шундай простой, но ақыллы ясалған, міне, ақыллы. Мұнда неде ауыр кіші отырса да, пружина шекілі бітін нәрсе ойнап тұра. Илдар Бекбовның бабасы Сатриддин Хысайновларда хезмәт куеп кына калмый. Оның якыннары донлыклы сәүдәгәрләр гаиләсендә тәрбияләнә. Нинди тормакка булуга карамастан, иҗади гаилә барыбер иҗатка тартыла инде. Идарәче бабалары Сатриддин фотосурат белән мавыкса, ыныкчыгы 30 ел элемтә өлкәсендә инженер булып хезмәт куючы Динара Биткулова Оренбургда талкыш каләвә серләрен белүче бердән-бер кондитер. Юкса ере Рәшид финанслар буенча белгеч, улы Илнур компьютерлар белән дус, кичә уллары Руслан КФУ студенты. Ә кызларына аш-су осталык серләренә өйрәтүче әлбәттә әнисе Сәрия. Динарага талкыш каләвә ясап карауга Юнус Ахмаджановның Татар халык ашлары китабы да тәргиш була. 3 елда тәҗрибә белән бергә осталык та килә. Башкалардан аермалы буларак, татлы азыкны ул төсле итеп тә ясый башлый. Мотор итәргә дип, аз гына төстә бирдем. Ясадым, булды, чыкты. Кешеләр яратып башлыйлар. Күршеләр сырыйлар. Интернетка да куям. Талкыш хәләвә төгәллек, игътибарлы булуны таләп итә. Безгә кирәк булыр ун, сары май, карамель ясарга бал, су, шикәр. Әлбә белән балазыр булгач, иң кыены буҗра ясап тарту икән. Ак җепселләр эзлә башлагач, аларны формага тутыралар. Кондитерга талкыш каләвә әзерләү өчен сәгать ярым вакыт кирәк булды. Шуннан холодильникта тотырга кирәк. Бик тиз рей. Влаганы яратмый, исене яратмый. Бекбовлар үз бабаларының, үз шәһәренең тарихын яхшы белүче һәм саклый торган татар гаиләсе. Шулай да аларның гаилә тарихын дөньяга танытучылар ТНВ каналы хәбәрчеләре беренче булды. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Кистемдә әйтелә торган мөнәҗәтләрне өйрәнү өчен ул әбиләр янына кич утырырга йөри. Шулай ук дини белем ала, борынгы китапларны күз карасыдай саклый. Лаеклы ялга чыккач, Гөлфирә Касыймовадан авыл халкы абыстай вазифаларын үзе башкаруын сорый. Кистем авылыннан хәбәрчеләребез видеоязмасы. Шәйх бабам шахид улды, ки канаты кайырылды. Иренердин айырылды, шәриф кәгәбем шәйх бабам. Шәйх бабага багышланган мөнәҗәтләрне кем язгандыр инде билгеле түгел. Кистемдә еш булып халыкны вәгазьләүче дин әһеле була ул. Гөлфирә Касимова мөнәҗәтне үзеннән өлкән буыннан тыңлап язып куя. Дәфтәрендә шулай ук Юаш мулла бәйите. 30-нчы елларда репрессия курбаны булган авыл мәчете имамы Габдрахман Гузаировка багышлана. Яшым 72-ләргә җитептер, хак бәләгә тәкъдирләрдән җитептер. Мине шушы хөкүмәт кулга алды, дәхимә хүз итеп зинданга салды. Бәйиттә ашы язмыш, сагыну гына түгел, Габдрахман мулланың үгет насихаты, ислам динен сакларга өндәгән васыяты да. Гөлфирә апа шуларны үтәүчеләрнең берсе. 90-нчы еллар башында авыл абыстайлары янына йөреп, дини белем өсти башлый. 51 яшь кенә иде, 51 генә тулган идем. Укып кына йөридем, Коръәнне укыдым. Фатима абыстай, Шәмшимал абыстай. Алар мине бик күп нәрсәгә өйрәттеләр. Әбиләр үзләрендә сакланган Бакырган, Мөхәммәдия китапларын көйләп укый торган булалар. Гөлфирә Касимова да гарәп графикасын өйрәнә башлый. Тарихчылар әйтүенчә, нәкъ менә Мөхәммәдияне көйләп уку мөнәҗәт жанрына нигез сала. Китапның бер нөсхәсен Гөлфирә апа кадерләп саклый. Фатима абыстай Габдулла кызы берде, миңа кирәкмәенде бу дип, азрак өйрәнгәчен укыгала бар дип. Миңа бер үзеген күчердем, бер үзеген. Кайсын әйбәтрәк таныганын. Китапта пәйгамбәребезнең тормышы тасвирлана ди ул. Быел Гөлфирә Касимова Кистемдә узган Шаугыр фестивалендә дә катнашты. Кистемдә мөнәҗәтне элек-электән төрле көйләргә әйтә торган булганнар. Гөлфирә апа 5-6сын белә. Мөнәҗәт әйтү миңа сихәт бирә ди. Одышкалар белән артсам, гриппленендә нишә көн уза.
Килеп бага мен. Килерне килеймен, мөнәҗәтләрне була икән, Аллага шөкер уңаламын. Элегрәк кул эшләре белән дә җанына тынычлык тапкан. Өен үзе чиккән чәчәкләр бизи. Инде кулына энә алмый, дини белемен ныгыта. Коръәнне һәр вакыт төрүле, кадерләп саклый. Гөлфирә Касимова кистемдә абыстай вазифаларын алып бара. Ә мөнәҗәтләр онытылмасын, яшьләр дә өйрәнсен ди ул. Удмуртиядән Назир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безнең программада. Самара өлкәсе Мәшәләй авылындагы Сабан туе мизгелләре. Балалар китердиләр, әлхәмдулилла шөкер. Без бәлки ахыры булыр. Ахыр Сабан туе булса да күреп китәргә кирәк. Көньяк Урал башкаласында Сабан туе узды. Бәйрәм итәбез, ял итәбез, яратабыз Сабан туйларны. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Самара өлкәсе Похвеснева районы Мәшәләй авылында Сабан туе гөрләп үтте. Ел сайын милли бәйрәм күренекле якташлары Самара өлкәсенең Дуслык татар оешмасы җитәкчесе Фәхреддин Канюкаев ярдәме белән оештырыла. Шул ук көнне анда шашка ярышлары буенча Самара өлкәсе чемпионаты да узды. Хәбәрчебез тагын нинди кызыклы мизгелләрне манзара кылганы хакында киләсе сюжетыбызда. Мәшәләй авылы Сабан туенда һәр килгән кунакны кылач җәеп каршы алалар. Пандемия нәтиҗәсендә милли бәйрәмебез 2 ел уздырылмаган, шуңа күрә быел аны аеруча көткәннәр. Казакъстаннан да кунаклар килгән. Менә безне шакырдылар шундый зур бәйрәмгә, матур майданга. Безнең татар башкорт үзәге шатлык. Шул шатлыкта бездә татар халык ансамбле, җыр бию ансамбле, язгы моңнар. Менә бүген тамашачыларыбызны куандырабыз үзләребезнең биюләр белән, җырлар белән. Сабан туй мәйданы гөрләп тора. Татарлар бәйрәмендә башка милләт вәкилләре дә катнаша. Әзербайҗаннар, украиннар, руслар барысы бергә күңел ача. Ике авылдаш, 87 яшьлек Якуб бабай һәм 82 яшьлек Җәүһәр әби дә бүген тыныч кына өйдә утыра алмаган. Бәйрәм мәйданында тамаша кылалар. Балалар китердиләр, әлхәмдулилла шөкер. Без бәлки ахыры булыр. Ахыр Сабан туе булса да күреп китәргә кирәк. Молодец. Шулай. Яратасызмы Сабан туен? Сабан туен без бик яратабыз. Безнең бәләкәй вакытыбызда ашарга да юк иде. Алай да Сабан туена килә идек. Рад душой килдек көрәргә халыкны. Шөкрәс мөмкин халыкны. Яхшылыгын, яхшы булган. Авыл җирлегендәге тырыш хезмәтчәннәргә бәйрәм сәхнәсенә чакырып рәхмәт хатлары да тапшырдылар. Самара өлкәсе татарларының бәйрәмен Татарстаннан килгән җырчылар да бизәде. Дугаларга сөлге уралга. Шул хәтле рәхәт менә бүген Сабан тышында бу зур бәйрәм, безнең татар милләтенең зур бәйрәме. Менә шунда без күрәбез, тагы да шу чит өлкәләрдә яшәүче безнең милләттәшләребез гореф-гадәтләр онытмыйлар. Бик матур бәйрәмгә килеп ләктек без. Шундый матур безне кунак иттеләр, шундый җылы итеп каршы алдылар. Безгә кушылып җырлыйлар. Мәшәләйдә Сабан туен шушы авылдан чыккан булдыклы кешеләр уздыра. Төп оештыручыларның берсе Мәшәләй егете, эшмәкәр, Самара татарларының дуслык оешмасы президенты Фәхреддин Канюкаев. Быел Сабан туе шундый матур көнне уза. Килде кунаклар бәгән Татарстаннан да, Азәрбайҗаннан да, Украинадан да, 15 регионнан, Россиядан монда кунаклар безнеке. 27 районнан области проводим бәгән үзебезнең зур мероприятияне. Бергә булыйк, бердән булыйк. Мәшәләй Сабан туеның үзенә хас үзенчәлеге биредә ел сайын Габдулла Тукай исемендәге шашка уеннары буенча өлкә чемпионаты уза. Әлеге ярышларга бөтен Самара өлкәсе районнарыннан җыелалар. Мәшәләй егете Илшат 2нче тапкыр катнаша. Ничә яшьтән уйныйсың? 12 яшендә кадәр инде шулай. Чемпионатта ничә еллап катнашасың? Чемпионатта 1-2 елдыр муштайдыр. Җиңгәнең бармы? Җиңгәнем бар. Илшатка кабат бәхет елмайды. Мәшәләй авылы командасы быел 1нче урынга чыкты.
Кемдер шашкы уйнап, кемдер бил алышып ярыша. Көрәш мәйданында сабыйлар көч сынаша. Әлегә көрәшнең бар шартларында белеп бетермәсәләр дә, киләчәккә өмет бар. Тәҗрибәле көрәшчеләрдән үрнәк алып үсәләр. Бүгенге көрәшүдә 14 көрәш үтсә, безнеке Мәчелей батырлары, Камышла батырлары, Самарадан килгән, Мансур неләрдән, авылларынан. Абсолют батырга нинди бүләк? Первый абсолютный категорияда безнекенә Сарык. Ну, Сарык без елдә бирәбез Мәчелей егетенә. Мәчелей халкы әнә шулай Сабан туенда көне буе бәйрәм итте. Ярышып, җырлашып, биеп, күңел ачтылар. Самар өлкәсеннән Энҗе Шәһидинова, татарлар. Көньяк Уралда Сабан туй 1930 еллар уртасына кадәр бары тик татарлар һәм башкортлар күпләп яшәгән районнарда гына язгы кыр эшләре беткәч билгеләп үтелгән. 1990 елдан ул яңадан торгызыла һәм өлкәнең төрле шәһәрләрендә уза башлый. Төрле милләт халкы бәйрәменә әверелгән Сабан туйны биредә өлкәнең 5 шәһәрендә һәм 3 районында билгеләп үттеләр. Узган шимбәдә ул Көньяк Урал башкаласында узды. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Борынгы бабаларыбыз нигез салган гореф-гадәтләрнең берсе Сабан туй Чиләбедә 30 елдан артык уздырыла. Өлкә татарлары конгрессы һәм башкортларның төбәк курылтайы оештырган бу бәйрәмне биредә дә күңелле каршы алалар. Бу юлы да Чиләбе халкы милли мәдәниятебез атмосферасына чумды. Ямлы Татарстаныбызның бер гүзәл төбәге булган Теләши халкыннан кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Татарстан делегациясының Чиләбе Сабан туенда катнашуы шәһәр татарларын аеруча рухландырды. Теләши районы башлыгы Нәҗип Хаҗипов ватандашларга республика президенты Рөстәм Миңнехановның котлау сәламен укыды. Кадерле дуслар, хөрмәтле ватандашлар, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы хөкүмәт исеменнән һәм шәхсән үзем сезне халкыбызның иң яраткан бәйрәме Сабан туе уңаеннан чын йөрәктән котлыйм. Тарихи ватаннан милләттәшләребез бәйрәмгә бай концерт программасы һәм кул эшләнмәләре күргәзмәсе белән килгән. Теләши районы татар кул эшләре традицияларын саклау белән дә дан тота икән. Менә шундый матур әйберләр ясыйбыз. Менә шундый хөрмәтле кунакларга шундый бүләкләргә кул яулыклар чигәбез. Чиләбе җирлегендә буыннар дәвамчанлыгы, гореф-гадәтләрне саклап калу, биредәге милли берләшмәләр оештырган күргәзмәләрдә дә чагыла. Бәйрәмгә өлкә районнарыннан килгән кунакларның чагыштырырлык нәрсәләре дә бар. Чиләбе өлкәсеннән Кырчак авылыннан. Монда гадәтчә түгел инде, күлнең ярында түгел, бездә шикеллек түгел. Барыбер күңелле, әйбәт, шәп үтә. Бәйрәм итәбез, ял итәбез, яратабыз Сабан туйларны. Сабан туй дуслар һәм туганнар очрашуы урыны да. Бөтен гаилә белән ял һәм бәйрәм итү мөмкинлеге дә ди Чиләбе халкы. Киләбез ел сайын без Сабан туй бәйрәмне яратабыз. Һәр кем күңеленә хуш килгән чараларда катнашты. Ата-бабалар үткәненә кичкенә балалар да битараф калмадылар. И раньше из нее делали муку. Откуда ты знаешь? Ну, знаю. Парк мәйданчыгында оештырылган төрле мастер-классларда бәйрәм кунаклары зур кызыксыну белән катнаштылар. Монда кешеләр гарәпчә язарга өйрәнергә тырышты. Представители клуба «Серебряный единорог», клуб реконструкции, и, соответственно, у нас мастер-класс по каллиграфии, потому как писали раньше. В данном случае это арабский и тюркский язык. Это людям все-таки интересно, это, во-первых, другой язык, это другие навыки, которые, к сожалению, были забыты нами. Мисыр егетләре гарәпчә Сабан туй бәйрәме дип каурый белән язып карадылар. Сабан туй. Ла, ярый гелет киде. Сабан туй. Биредә агач кашыкларда да уйнарга өйрәнергә була иде. Котлы булсын Сабан туйлар. Ә монда кешеләр Сабан туй турындагы әкиятне тыңлыйлар. Аны Чиләбенең танылган рәссамы үзе уйлап язган. И с той поры повелось весной и летом праздник отмечать большой. Праздник Рала, а потом и Плуга, Сабантуй. Сам придумал сказку. У меня несколько сказок про Сабантуй, 2 сказки. Я вообще интересуюсь историей и, как сказать, сам транслирую историю Южного Урала. Сабантуй Чиләбедә дә барлык халыкларның уртак бәйрәменә әверелде. Анда төрле милләт вәкилләре катнаша. Бәйрәм хуҗаларының киң күңеллелеге,
Кунакчылыгы айрыуча шатырлар, тирмәләр каршында. Аш-сулар, җырлар, биюләр белән биредә милли мөхит. Төп сәхнәдә бәйрәм концерты айрыуча бай булды. Эстрада артистлары чыгышы, дәртле татар биюләре беркемне дә битараф калдырмады. То, что вот эти традиции, они продолжаются, это же здорово. Вот. Это так и должно быть. Чиләбенең төп паркында иртәдән кичкә кадәр туган көйләр яңгырады. Бу көнне табигать та үзенең кояшлы көнен бүләк итте. Милли кыйммәтләр белән бәйле буыннар дуслыгы бәйрәме булган Сабантуйда чиләбелеләр рәхәтләнеп күңел ачты, ял итте. Чиләбе шәһәренә Гөлдар Хафизова, татарлар. Егерменче гасыр башында ислам дине һәм татар җәмгыятенең хәле турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Алга таба тарихи ватан сәхифәсе. Дәүләт Думасының 3нче чакырылышы 1907 елда кертелгән яңа сайлау кануны буенча җыела. Яңа кагыйдәләр буенча Урта Азия дала җирләре, Кавказ, Дагыстаннан тыш һәм Россия Кавказ ортының төрек өлешендә яшәүчеләр Думада вәкиллекләрен югалталар. Мөселман фракциясын бу юлы 8 кеше тәшкил итә, шуларның 7се татарлар. Думада фракцияның эшчәнлеге яңа юнәлеш ала. Дөньяви дәресләр укытылган мөселман дәүләт мәктәбе өчен көрәш башлана. Столыпин хөкүмәте 4 еллык мәктәп кысаларында мәҗбүри башлангыч белем бирү турында канун проектын кертә. Хөкүмәт телне өйрәнү өчен вакыт бирү мөмкинлеген искәртеп, мәҗбүри белем бирүне рус телендә генә оештыруны таләп итә. Фракция исә Думага татарлар өчен укыту татарча булсын дигән проект белән чыга. Мондый вариантта дәүләт шурасы тарафыннан кире кагыла. Мөселман фракциясе әгъзалары чыгышларында искәртелгәнчә, Русия кануннарының кайбер маддәләре шәригать кагыйдәләрен бозырга мәҗбүр итә. Айрым алганда, сәүдә белән эш итүче мөселманнарга ислам дине белән бәйле бәйрәмнәрдә ял итү мөмкинлеген сорый. Мөселман фракциясының төзәтмәләре Дума тарафыннан кабул ителми. Аның каравы хәрби вазифа низамнамәсенә үзгәрешләр кертү турында канун проектына мөселман фракциясының мөселман дин әһелләренә хәрби хезмәт үтәү кирәк түгел булуын белдергән төзәтмәсе кертелә. 4нче чакырылыш Дәүләт Думасының мөселман фракциясе аз санлы булуы сәбәпле фракция статусын югалта һәм рәсми рәвештә мөселман төркеме дип кенә йөртелә башлый. Ул 6 депутаттан гына тора, аларның 5се татар. Мөселман фракциясе Казакстан һәм Урта Азия мөселманнарына сайлау хокукларын яңадан кайтаруны, дини һәм мәдәни мөхтәрият таләп итә. 1914 елда фракция дини мәктәп һәм мәдрәсәләрне Халык мәгарифе министрлыгы идарәсеннән Оренбург мөселман дини җыелышы вәкаләте астына тапшыруны сорый. Канун проектын кертә. Аны комиссияга җибәрә, ләкин Дума тарафыннан ул каралмый. Тапшыруыбызны Мәхмүд Хәсәнов сүзләре белән төгәллибез. Туган телен сонсызлаган, үзе дә сонсыз. Иң яманы ана сөте белән кергән изге, иң күркәм гырыф-гадәтләребезне әкренләп югалта баруыбызда. Кеше өчен иң каһәрле, каргышлы язмыш милли горурлык хисенең үтерелүе ди ул. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.